Аучылык җирләрендә кыргый хайваннар өчен җимлекләр урнаштыру һәм аларны тукландыруга юнәлдерелгән акция елда шушы вакытта үткәрелә. Чара аучылык ресурсларын саклау һәм торгызу, шулай ук алар өчен уңайлы шартлар тудыру максатында оештырыла. Мероприятие по подкормке диких животных, косуль, зайцев. Вот идет у нас акция такая с детьми. Ученики радуются в этих акциях, участвуют, с радостью идут. Урманда җәнлекләргә ризык куяр алдыннан укучыларга бош аучы тематик дәрес үткәрде. Урманнарны сакларга, җәнлекләр кошларга сакчыл карашта булырга өндәде. Укучылар үзләрен кызыксындырган сораулар белән дә уртаклашты. А на вас когда-то нападал кабан? Кабана не бойтесь, если когда вы видали его на своем пути, просто встаньте и не провоцируйте его, он все равно идет. Бу көнне укучылар комитет вәкиле белән аучылык җирләренә чыкты, биредә балаларга җимлекләр һәм тоз савытлары ясау буенча мастер-класс үткәрелде. Укучылар Владимир Муринов белән бергә поши, кыр кәҗәләре һәм куяннарны тукландыру өчен махсус урыннарга азык һәм тоз салды. Безнең бу отрядка йөрүче укучыларыбыз республика күләмендә конкурсларда катнашалар һәм төрле акцияләрдә катнашып, елга буйларын, табигатьне, урман кырларны пычраклыктан чистартуда үз өлешләрен кертәләр. Безнең экологик отряд 3 ел дәвамында эшләп килә. Аның составына 5-9 класс укучылары керә. Укучылар бик теләп йөриләр. Минем дә буласым килә, минем дә барасым килә дип кенә торалар. Махсус киемнәребез дә бар бит инде. Алар да рухландырып тора инде аларны. Моның максаты экологик тәрбияне үстерү. Табигатьтә һәм кеше тормышында кыргый хайваннарның роле, шулай ук елның салкын вакытында аларны тукландыру кирәклеге турында укучылар кече яшьтән хәбәрдар булырга тиеш. Акциядә мәктәп укучылары гына түгел, теләгән һәркем катнаша ала. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.